Тәуліктің қайыры сағатында құрметті TMTV каналын қараушы жақын достар, универсиада тәмам, һәмінде миннән универсиаданың тәмам болуына да қарамастан хаман спортсмен ясарға тілей біздің TMTV каналының жетекшілігі. Енді парашюттан да секірдік, атларда ғана шабышасы қалды. Міне әлгі минутларда біз теннис ойнарға жиынабыз. Һәм әлгі мезгілдерде нәқ міне Қазан шаһарының бик матур урамында, Қазан теннис академиясы территориясында, шушы матур мәйданда мен қазір теннис ойнарға әзірләнем. Біраз ғана искә төшіріп, ғұмырда ойнағаным юк шушындай теннисім. Һәм бұл теннис академиясы турында нәрсе әйтергә кирәк. Европада, Европада иң зур теннис кортларының теннис комплексларының берсе булып санала әлеге академия. Һәм нәкъ менә 10 августта монда Kazan Summer Cup исеме астында турнир, 2 турнир ачылып китте, теннис турниры. Шулар 5 августта балалар өчен җәйге программа ачылып китте. Һәм нәкъ менә үзегезнең балаларыгызны киләчәктә теннисист булуларын теләсәгез, балаларыгызның нәкъ менә 1 сентябрьдән аларны мондагы матур түгәрәкләргә яздыра аласыз. Атаклы тренерлар, Рәсәйнең һәм Татарстанның атаклы тренерлары аларга теннис уйнауның алымнарын өйрәтәчәкләр. Инде башлап җибәргәнбез икән, килгәнбез икән, бүгенге кунагыбызны да сезгә тәкъдим итик. Ул да булса теннис кортының нәкъ менә икенче ягында. Якын дусларым, минем хөрмәт иткән җырчыларымның берсе, автор, бик күп кенә җырлар авторы. Мен Мухтар дип йөртәм. Мурат Гайсин яратып кына Мухтар дип йөрим мен, чөнки бар тик яраткан кешеләргә генә мин кушамат тагын. Без менә хәзер Мурат белән бергәләшеп әңгәмәне оештырып алырбыз, тенниста уйнап алырбыз. Инде калганын якын арада күрерсез. Мурат! Жай көне бүтін кіші универсиада вақытында Қазаннан қашырға тырышты. Сен қайсы тирелерде едік? Мен әбірей универсиадада үйде отырдым. Рульға отырмайша рахатланып үйде отырдым. Все, 15-0, гол забил мен сіңа. Әйбет. Давай, екінші подача. Мурат, мына біз сенің білән теннис ойнайбыз. Сеніңде қайшандыр ойнаған бар дейдің. Бітірісін ұнытып бітіргенсің. Мен әлі үйреніп кіре келем. Но барыбір менің палачылар яқшырақ. Сен қайда үйрендік? Әлік бейт, әбірей. Теннис ойнағанда, политиклар бүтін үстіп теннис ойнаған бейт. Елсін вақытында, елсін заманысында. Мен нейті айдет. Политиканы бек қызықсар айдем, саясатны. Kitaplarda okudum, memoarlarda okudum, bütünüsünü okudum, Vayna и мирni okudum әлі 16 yaşta, полностью дұрттымды да. Аннары, шо политика білән қызықсынғаш, саясат білән қызықсынғаш, елсін теннисіне ойнағаш, мен де теннис ойнай башладым. Қазір Путин джудо ойнайдылар. Алса енді джудо білән шүғыланып болмай, менің запаслар білән. Запаслар яқшы. Шуңа күрә жеңілдеген спорт шайлыбыз, теннис қана ойнайбыз. Сен депутат боларға жинасың енді келешекте. Концерт ішшәндеген, сәхне ішшәндеген ташлап, сәясатқа кіріп кетпәкші енді сен, әйме? Ну ладно, яратмай мен сәясатшыларына. Алып шежінім семей. Айдар Галимов депутат болған бейт, нешеп ярамай. Бек әйбәт болар еді мен депутат болсап. Суғы енді суға әйбәтләп, нормал етіп. Депутат болсам, bütün dostlarımı unutam. Кем ойлаған біздің сүйі шулай итеп өрелер дейет. Кем ойлаған икебізні ике ярға қалыр дейет. Ғафу ит мине, сауап қолларыма, ғафу ит мине, кит алғанға, ғафу ит мине, мұңсу жырларыма, ғафу ит мине, ялғыз болғанға, ғафу ит мине, сауап қолларыма, ғафу ит мине, кит алғанға, ғафу ит мине,
моңсу жырларыма гафу ит мине ялгыз булганга Гаепләргә ашыкмагыз хәлләремне белмичә Кеше хәлен кеше белми үз башкаена төшмичә Гафу ит мине савап кулларыма гафу ит мине кит алганга гафу ит мине моңсу жырларыма гафу ит мине ялгыз булганга гафу ит мине савап кулларыма гафу ит мине кит алганга гафу ит мине моңсу жырларыма гафу ит мине ялгыз булганга Гафу ит мине кит алганга гафу ит мине моңсу жырларыма гафу ит мине ялгыз булганга гафу ит мине савап кулларыма гафу ит мине кит алганга гафу ит мине моңсу жырларыма гафу ит мине ялгыз булганга гафу ит мине гафу ит мине Тәгейді қоя барып отырайы. Кеттік әне орындық бар біздің бұш. Рахат. Бүтін секіріп шығайды. Бүтін жанларыны тәмдеріні шығарып өтір екен бойын. Нелер болды бұл? Саясат дейді, міне Айдар Ғалимов дейді, әйбет. Саяхатты Айдар Ғалимовты мен қауым алғанда құрмет етем. Сен саясатқа кірсен, нәрселерін шәтірейін сон тағын. Саясатқа кірсем. Нендей тәртіптер кетіререйін? Айтып өттім етейін сен. Фонограммасы бір? Фонограммасы. Біздің артистлар үшін сол ең мөһим әйбер. Тірі тауышқа жырлаған кішілер үшін андайлар бек көп, һәм матур жырлаушылар бек көп. Ансын өзің білесің. Фонограммаға запрет қойырып, һәм бүтін шушыра кетірейді. Мен теге өзім тірі тауышқа жырлағаш, теге шушыра өзімні нетмеймін. Бұл теге кіртмеймін дейсің келейін. Әйе. Яры яқшы, мына сен жырлай башлағаншы, сен бетіне бек көп кірен жыршыларға хит болырлық жырлар ижад еткен кіші аңаршы әлі сен баянда тұтып үйрен кіші сәхнәді. Әйбет, мына ғымумен сәхнә карьерасы қайшан башланды, нендей ғамәллерден башланды, баяншы болып башладың ба, башта жылар еза башладың ба, нешік? Әлі, ол 5 yaşımda башланды. Дұрыс етіп айтсаң, менің апам мені ишітті де, мен түрлі кинолардан музыкалар, жырлар өзім күйлеп үйрейдім шында үйде. Мына музыканы мектепке бере керек деп, шулай мені кірттілер де. Шулай деп 12 жыл оқып шықтым янда. Һәм анда баянға оқыдым.
Анары Академия искусств деген біздің санат академиясы Уфада бар. Біздің Қазандағы институт тур кебек әйбер. Шунда башта баянға кереп, анары мен өзім үшін аңладым. Бұл баяннан мен өзіме тілеген алдым. Башқа бір нәрсе баяннан мен ала алмаймын. Міне халық жырларын, халық күйлерін, эстрада күйлерін, ретро жырларын өзіме ұши тұрған жырларын үйрендім. Әне теге классикаларына ойнап, мәктептә дә ул мені туйдырды бұл классика. Шоң көре шул халық жырлар дип баяна үйрендім дә, инде киттем вокалга. Эстрадный вокалны бетереп, хәзер Аллаһка шөкер дипломированный җырчы булдык. Аллаһка шөкер, миндә нәкъ менә 2 дипломированный артист утыра сезнең яшәгездә, хөрмәтле достар, телевизор каршыгызда. Кемнәргә нинди хит җырлар иҗат иттең? Менә бәлкем кешеләр белеп тә белмидер. Кемнәр синең җырларыңны җырлый? Хит дип әйтәсең, хитлар бит инде. Менә мин яза башлыйм җырны. 5 минут эчендә килеп чыкса, ул обычно ул популяр җыр була. Более-менее популяр җыр була. Но теге әләнчик уйлап 1 сәгатьләп, 2 сәгатьләп җырны язсаң, анда күңеле дә булмыйдыр дип уйлыйм мин. Мен уйлавымча алай теге җыр язам дип язылган җыр, ул зур уңышка ирешә торган җыр булмаячак. Ул да үтеп китә торган гына җыр. Кемнәр җырлый? Кемнәр җырлый? Җырлыйлар Гүзәл Уразова, аның белән эшли башланып бит инде шул. Хәзер яңа җыр яздым. Ландыш популяр җырлардан алсаң шул. Ландышның менә Барс медианың татар җыры бүлеген алып, татар җырында катнашып, бу җыр бүлек алган иде, әйме? Лауреат булган җыр. Нинди җыр ул? Үп мине, поцелуй меня дигән. Үп мине, үп ла-ла-ла-ла-ла. Ансын инде Ансында тарихы бик кызык булар, сөйләп тормыйбыз. Ансы кирәкми, әйе. Башта икенчерәк дип Без язылган. беләбез аның тарихын, сезгә кирәкми. Сезгә кирәкми. Ландыш Гүзәл Уразова, Булатның Матуллин бик матур җырлый иде вакытында, 2005 елда мин аңа яздым Авыл кайым дигән җырны. Шундый синеке менә. Шулай. Менә бу җыр өчен бик зур рәхмәт. Мәгә Арча педагогик коллеҗында укып бергән вакытта Булат Нигъмәтуллинның әле гармун чыккач мин җырга гашык идем. Чын мәгънәсендә гашык идем. Мен син язган икән белмәм дә. Киләчәктә шундый матур җырлар иҗат итәргә насыйп булсын сиңа. Бу бер үзең менә җырчы буларак эшләргә кирәк дигән фикерең кайчан туды? Кайчанрак шушы юлга кирип китәргә дигән адым ясадың? Ну мен әйтәм бит, балачактан шул теге җыр моң минем яныштә булды гел татар халык җырларын тыңлап, татар ретро җырларын тыңлап, хәзерге эстраданы тыңлап, шулай үстем дә инде. Ну теге җырлыйм дип әләнче кирмәдем, теге җырлыйм дип мин бик әйбәт тавыш та булмады элек балачакта. Хәзер дә юк диген. Хәзер дә белмим. Шуларак кемгә ошамый. Шулай итеп академиягә килдем, әйтәм бит, баянны ташлап, вокалга күчтем дә мин әллә нәрсә шыгыр дип уйламадым. Но педагоглар, преподавательләр әйтте миңа, теге синең тавышың бар, сиңа куярга кирәк дип. Но сиңа операга барырга кирәк дип әйттеләр. Син әйбәт академический бас синең дип әйбәт. Мин аны сайламадым. Ничектер шулай. Син күбрәк эстраданы якын күрдең. Якын күргәч әйе, шулай. Теге операда җырлар өчен бит инде тоже аны бик гомумән любой эшне башкарсаң да аны бит инде со всех сторон бик әйбәт булырга тиеш. Дөрес. Һәр якны бүсергә тиеш кеше һәм инде әле шунысын әйтергә кирәк, опера җырчылары алар көн сайын диярлек, һәр көн сайын вокал белән шөгыльләнеп торырга тиешләр. Инде эстрада бу көн сайын ук булып бетә алмый, ләкин ул барыбер булырга тиеш. Чөнки гастрольләр, тегендә чабасың, монда чабасың, төшерәләр. Шул репетиция инде ул. Гастроль шул үзе репетиция инде бит. Һәм нәкъ менә концертларда үзе үз тавышы белән җырларын башкаручы егетләргә, кызларга карата миннән хөрмәт. Син шулар рәтенә керәсең. Авыл баласыдыр син. Яки шәһәрдә туып үскән авыл баласы. Шәһәрдә туып үскән авыл баласы. Авылга кайтасыңмы? Еш буласыңмы авылларда? Авылларга шул кайтабыз инде. Хәзер менә татар хатынның авылына кайтабыз инде без. Бик Башкортстанга бик кайтып булмый инде. Но тырышабыз. Шул елына 2-3 тапкыр була инде ул. Җәй көне обязательно теге. Якыннарың, туганнарың, дусларың. Якыннар, туганнар Казанга килә үзләре. Менә хәзер җәй үтеп бара. Әллә ничә дус килде, әллә ничә туганнар килде. Июньдә дә июль атна сайын берәй дус туганмы килә. Шуларга атна сайын ниләрне теге экскурсия күрсәтәм. Бу Казан Кремлене ни теге яратсам да матур итеп төзәсәләр дә уже күрәсем килми. Көн сайын шунда барам. Шатлансаң да, моңайсаң да, күңелләргә җыр кирәк. Еллар узып торсалар,
bulgan mum ile yaşata da yaşarda da dertlendirip ko'nglini o'zini bir dunyoydan serli bulgan mum ile yaşata da yaşarda da dertlendirip ko'nglini Gürlep dursun her vakitta sahne digen manture Bar bitanın allaniden O'zine kurasırı Biz sahnada yoshlar ali bizning ishim o'rnaksiz bor narsadan qiymati bizga sizning yalmayovlayız O'zine bir dunyoydan serli bulgan mum ile yaşata da yaşarda da dertlendirip ko'nglini O'zine bir dunyoydan serli bulgan mum ile yaşata da yaşarda da dertlendirip ko'nglini yaşata da yaşarda da dertlendirip ko'nglini Bir so'rab berayman ana senga. Buni chet tillarining birasini bilasizmi? Masalan, ingliz tilini. İngiliz tilen bolmini bilen söyleshirlik etip. Разговорный. Shu bilan so'qalaysan olsa. Sotxona iyi. Mana qarata bitta nechik tatar estradasida birozgina tonilalar. Ondan so'ng sikirib qaraylar qay bir kishilar rus estradasidan so'ng ketlar chet estradasini. Bilan menga shunday bir urishaymish isloh kelib berishdi. Evet, sen chet tilga ko'chinib ketib, chet tilda ijod etirgajigan ekan degan so'zlar eshitildi. So'zlar eshitildi. Durustmi bu hali yo'qmi söylab ketarsan uni? Pensiyana. Kim aytgan endi tag'in. Mana kirayinda men belgili bir istochniklar bor, shig'anoqlar bor. FSB yaxshi ishlaydi. No, chet elga ketasim deb yasharga to'g'ri. No, mana konsertlar qo'yib, Amerikaga borishga mana shunday big zo'r tilak bor. Amerikaga da to'g'ri. Tatarlar butun dunyoda to'lgan. Tatarlar butun yerda bor. Shu kruгосветный gastroli uyushtirsang, sen bir sponsorlaring qilsin. Qanday? To'g'rimiz? To'g'ri biz. Mana birgalab topib, birgalab Meni olib borish yetib olsam, boramiz. Конечно, bax aytmashi. Biz bu konsertlarni uyushtirib, tatarlarga bizning butun dunyo yashagan tatarlar ko'rinib, Amerikada, Avstraliyada, Finlandiyada bu yaqin. No, lekin samolyotlardan qo'rqam. Mana bir topqir uchgan bor. Aytaman, yani bir xatirlamayman. 2 yoshimda shu O'zbekistonda Toshkentga uchdik. 2 yoshimda. Shunda men shuni xatirlamayman, ham samolyotlardan bir qo'rqam. Eng безопасный transport shu avtobuslar. Gastrol avtobusi. Sening bilan birga kelishib o'tmayman. Naq mana dunyo ko'lam masshtabda eng qo'rqinchsiz transport turi deb samolyot sanaladi. Ondaydan eshitgan bor. Ayya, shunga ko'ra samolyotdan qo'rqma, men qo'rqar edim. Ko'tarilib ketgach, ko'pchiliklar yerdan ayrilgan, shassilar yerdan ayrilgan, barisi da yaxshi, barisi tartibda. Shunga ko'ra biz sen bilan Alloh bersa, samolyotlarga o'tirib, Amerikalarga borib, Avstraliyalarni ko'rib, fin tatarlarini, sening motorchilarini, bizning tatar mazatlarini yong'ratib, konsertlar qo'yib qaytaramiz Allohga bergan bo'lsa. Birinchi shirlar nechik tuva? Aytalam menga. Turli kishilar turli ish. Mana senikini eshitasim keladi. Sen umuman boshqalardan birozgina o'z dunyoing bilan yashaw bilan ayrilibroq turasan. Sening shirlaring qayda tuva, qachon tuva, nechik tuva? Men bigrak shunday kishi o'zimning mislarimga kirib ketsam, shunda o'sha durust aytding. O'zimning dunyo ham men shunda yashayman deb qo'yib vaqt. Mening shirlar yozganda xotin bir kimda kirmay bo'lmayma, chunki bilalar, потому что kiraveram ekan. Kabinetga yopilamda, sintetizator, kompyuter, bayon shulay yoza boshlasam, men bir ningni so'rovda bular atish tugul ham telefonda atılışa ketem. Ajırlar nechik tuva deb, ajırlar shu kosmosingda keladi, u kelsa aytdim bitta boya. 5 minutda keladi. 5 minut ichida keladi qo'ya motor jir.
Ol tege kishi so'rayala, mana yoz mana bu shi'rga zakaz qilgan deb. Mana shunday zakazlarni men ishlasam-da, uni bik uzoq ishlayman. Chunki ol tege vdохновение degan Ilhom Shakirovga kelmay, Alfiya Abzalsida tege Ilhom bik kelmay. Shunga ko'ra o'zimgina topib, mana bu shi'r menga qo'shadi deb сразу shunda kuy chiqaram. Motor shi'r bo'lsa. Eng birinchi shiratda shi'r sen o'zingga shog'ating. Конечно. Bu shi'r обязательно ma'noli shi'r bo'lsa, Ikki seriyaga tushirib turgan temalar. Ayy, motor kuy shi'rlar. Mana Mustafa Karim shi'rlarini yoza boshladim hali. Anga Matnavayev so'zlarini yoza boshladim. Shi'rlarda onday professional yoqdan yaxshi bo'ladi deyish deb o'ylayman. Bizning endi xalqqa narsagina taqmaylar. Endi tege yo'q bar so'zlar, nelar уже mana jeylayni ko'paytib. Xalqni опять-таки tag'in ortqa jiberlar. Demak, sening shi'rlarında bular atish tiran ma'na, yaxshi ma'na, fikr, ham artık shul shiraqtagina sen haliga fikrli ma'nali shi'rga yaxshi kuy yoza olasan, ham yaxshi ijod jimishi jirbarliqqa keladi. Shulay deb har bir jir yozishining shulaydir deb o'ylayman. Ham shulay bularga atish tanaq mana o'zingning ijodingga, o'zingning ishingga jiddiy qaragan shiraqtagina yaxshi jirlar ijod etib bular, yaxshi shi'rlar yozib bular, yaxshi kliplar tushirib bular, yaxshi topshiruvlar olib borib bular, ham yaxshi qonaqlar chaqirib bular. Ay rahmat. Kittiga o'ynay olamiz. Hayda. Yüzünde yıldızlar kub, her birisi türlü yana. Yüreğimini jilkindirip, yeneşe kızlar bara. Arasan da qarab duymin, üzüm sirli güzellerin. Yaratan bir yaş kızlarına, koşup yürüm üzelerin. Yaratan bir yaş kızlarına, koşup yürüm üzelerin. Yıldızlarga kolum jitmin, görelim mi kızlarga. Rahmetlinim keleşime, yine anlattırganıga. Qarasan da qarab duymin, üzüm sirli güzellerin. Yaratan bir yaş kızlarına, koşup yürüm üzelerin. Yaratan bir yaş kızlarına, koşup yürüm üzelerin. Küs bilen gene yaratu, hırna hıyanet tugel. Eğlenigen gerek karamay, kızlar yaratta kungel. Qarasan da qarab duymin, üzüm sirli güzellerin. Yaratan bir yaş kızlarına, koşup yürüm üzelerin. Yaratan bir yaş kızlarına, koşup yürüm üzelerin. Qarasan da qarab duymin, üzüm sirli güzellerin. Yaratam xotin qizlarına, koşup yürüm üzelerin. Qarasan da qarab duymin, üzüm sirli güzellerin. Yaratam xotin qizlarına, koşup yürüm üzelerin. Yaratam xotin qizlarına, koşup yürüm üzelerin. Koşup yürüm üzelerin. 'Yıldızlar, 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 'y
Әңгәмәне. Менә син көне буе җырлар белән генә шөгыльләнмисең бит, әйеме? Мурат, син бит башка гамәлләрдә кыласыңдыр. Нәрсәләр белән кызыксынасың? Сәхнәдән тыш, гаиләдән тыш, гаиләң барлыгы турында барасың арага бит. Нәрсә белән? Гаиләдән тыш дип, шул кызлар белән инде шөгыльләнәм. Кызлар белән шөгыльләнәсең. Гаиләдән тыш. Өйрәтәсең. Өйрәтәбез, җырларга, Биергә. конечно, кастинг оештырабыз. Яхшы, бик яхшы гамәл. Мин синең шундый изге күңелле кеше икәнлегеңне әле белмәгән идем. Тагын шушы кызлардан тыш тагын бер яхшырак, кызыклырак гамәлең бардыр. Кызыклары дип, мә вакыт булса шул теннис әзрәк уйнайбыз инде. Но теннисны шул кызлар белән уйнарга бик кызык кызлар белән. Алар бит теге матур итеп акыралар, теннис уйный. Шулай итеп. Шуңа күрә теннис кызлар белән уйнагыз. Кызлар Әгәр дә егетләр белән уйнарга көчегез җитми икән, кызлар белән уйнагыз. Анны Курникованы чакырыгыз үзегезгә. Ул сезне махып җиңеп атачак. Ярар, менә җәй көне концерт сезоны түгел. Җәй көне кеше ял итә, ниндер көч туплый. Инде син киләчәктә шулай үзеңнең концертларың белән чыгарга ниятләвеңне шулай ук беләм. Ишеткәнем бар, программа әзерлисеңме? Казан өчен буламы, әллә әлегә районнар һәм авыллар өченме? Мишә калдылар. Аны Казанда бик зур зал булмаса да, Ленин мәдәният йортында булса да, анда 5 шул сәхнәдә 5 ел булганыма шуңа арнап без концертны куйдык. Программаны, бик матур программа, ишүгә каршы ярым ташламаз дигән программа, ярым ташламаз дигән җыр бар иде. Хәтерләсәң, менә шул җырның исемен алып, шундый программа куйдык без. Эссе булып китте инде. Җилләр исен иде ул. Менә шулай итеп хәзер яңа программаның исемен әйтмим инде. Ләкин әзерлисең. Ләкин әзерлим. Казанда булачак. Казанда да нинди шул зур шәһәрләрдә да куйырга тырышырбыз, Алла бирсә, Алла теләсә. Инде бу программада бик кызык программа булачак, Алла бирсә. Исемен әйтмәсәм дә, менә бик Кыскача эштәлеген бәлки сөйләп бирерсең. Юк, иштәлегенә сөйләмим. Но яңа җырлар, кызык җырлар, кызык тематикалы җырлар. Мин гомумән шундый сирәк очрый тематика яратам бит инде. Менә шундый кызык тематикалы җырлар була, Алла бирсә, менә хәзер мин аларны топлыйм. Инде ул отсеивается итә, шулай җыелып бара. Инде бер 50-гә якын җыр яздым. Хәзер менә бу 50 җырдан сайлап, үземә бер 20-не калдырам да, башка 30-ны шул калганын сатып җибәрәм артистларга. Акча эшлисең бераз гына. Әзрәк шунда теннис уйнарга абонемент сатып алырга диген иде. Үзенчә. Яра, теннистан кала бәлкем башка спорт төрләре белән дә кызыксынганы бардыр. Без бала чакта мәсәлән хоккей уйныйдык инде. Бала чакта уйныйдык без дә, футболда, хоккейда. Хәзер инде бу андый нәрсә белән шөгыльләнгән юк. Шөгыльләнгән юк, но менә телевизор карыйбыз инде. Шул хоккейны Акбарс өчен балет итеп, шул Уфада яшәгәндә Салават Юлаев өчен, Казанга килгәч Акбарс өчен. Менә кайбер кешеләр бит әле Башкортстаннан Татарстанга күченеп кисәр дә барыбер Салават Юлаев өчен җанаталар, син? Мин инде үземне теге җанатар дип әйтә алмыйм. Мин карыйм инде шунда. Просто теге поддержка булып кына, моральный поддержка шул. Дуслар, егетләр белән карап барган жок, шул телевизор янында җыелышабыз да шунда или. Син нәкъ еврей шикелле, кайсы илгә килсәм, шул илнең хоккей командасы өчен җан атам дигән кебек булды бу. Татар хуҗыр еврей. Менә монысын Мурат Гайсин бүген дәлилләде үзенең яһудларга кагылышын исбатлап алды кыскача. Татар еврей перехитрит дейләр бит. Бар, андый фразалар белән син эзли башласаң, әйтә башласаң, алар хайранга җыела, алардан аерым бер китап чыгарып була. Инде иҗат планнарыңны белдек, гаиләңә күчик. Гаиләдә син менә бит сәхнәдәге шикелле, син сәхнәдә гади, мин сине шуның өчен яратам. Минем татар эстрадасында яраткан берничә кешем бар. Бөтенесен дә әйтмим. Бит менә син шуларның гадилегең белән шулар арасына кирип торасың, шулай гадилегең белән мин гадилегең өчен мин сине яратам һәм хөрмәт итәм. Гаиләдә син индирәк кеше. Кырысмы син? Шу башкортлар гадәттә кырыс булалар. Ул темага кирип китсәң, мәңгә алмыйбыз бу. Гаиләдә нинди кеше икәнемне лучше белмәскә. Теге Үземнеке үземдә калсын дисең? Шул ансы калсын ул. Ләкин менә ярар, монысына тирән тинкермибез. Менә ир ат бит инде. Хатırma бик зур рәхмәт. Менә шундый түземле булган өчен. Мине түзәргә ой-ой-ой. Сине дә шулайдыр инде, белмим. Ара бу минем бу тапшырда бу мине мыскыл итеп утыра. Җәмәгать, нәрсә дигән сүз соң бу? Гаиләдә ир ат кеше бит инде бөтен эшләрен үзе эшләргә тиеш. Син үзең эшлисеңме? Шакыртасыңмы? Җәй буе ремонт эшлибез. Нәрсә ясыйсың?
Vay, idenler jayıp, laminat yasara öğrendim hali hazır. Laminat jayıp, patologlar bilet itip, iş işleybiz indi. Aysa kişiga işletmeysen özün işler yaratasın. Yaratam deyip etmeyim indi. Kirek bulgaç, bizge, özümüzge yaşarga bit bu güde. Nişep işlemezke, işleybiz indi. Мен өзім яратам, өзім ішлеймін, өзім яратып ішлеймін. Шоған көрі бүтінесін идеалін іштерге тырышабыз. Ну, уатық болайын, конечно, ұзаққа бар ма? Ұшылайда. Машинаң бар ма? Машина жоқ, әлі білмейм, жүлер мекен, жоқ мекен, машина орына әйбет аппаратура алдым. Ойлайдым, аппаратура алырға ма, теги концертный аппаратура, концертлар. Менә ул, ижат үшін жан атып тұрған кіші, ижатын хөрмәт иткән, сәхнәне яраткан кіші. Bütün акча шул нигә китә инде безнең сәхнә ниләренә, теги киемнәренә, альбомнарына, җырларга һәм менә аппаратурага бик күп китте. Хәзер Аллага шөкер суда бетте. Хәзер машинага тотабыз инде Алла бирсә. Алып куйырсың инде бер кичкенә генә ака. Ае, шо кичкенә түгел, бер 8 урынлы ака булса. Лимузин. Лимузин. Товар ташырга да җитә. Яра бик зур рәхмәт сиңа килгәнең өчен, Мурат. Шушы кортта син мәрәхәт әнеп теннис уйнадың. Ошан шундый кортка барыр идем. Менә сезгә рәхмәт. Абригә сиңа рәхмәт. Миңа рәхмәт. Миңа булай да рәхмәт. Теге бер интервьюда әйттем әле, радиода Башкирияда булганда, хөкүмәткә рәхмәт дидем, рәхмәт урынына. Виш Башкортстанга. Бик зур рәхмәт сезгә. Барс медиа компаниясына. TMTV-ни карагыз, TMTV-ни яратыгыз, шоу безне карагыз. Шоу без бит ул. Ул без. Һәм шоу без ул. Охо, менә дигән тапшыру. Ашырабыз. Мурат Гайсын иде бездә бүген кунакта, һәм без Казан теннис академиясендә рәхәтләнеп теннис уйнадык бүген. Ярты көн буе. Тагын уйный бала генә. Тагын. Мушкалый. Конечно, конечно, китте. Кунып сайраган талларын сандугачта сагына бер-бирләрен сөйгәннәрне нигә язмыш айыра сайрый микән елый микән бакчамдагы сандугач Unutulар җиңел түгел шын йөрәктән яраткач Unutulар җиңел түгел шын йөрәктән яраткач Күз карашыңнан аңлашып Яшәүләргә ни җитә Вакыт безне көтеп тормый Гомер үтә дә китә Сайрый микән, елый микән Бакчамдагы сандугач Unutulар җиңел түгел шын йөрәктән яраткач Unutulар җиңел түгел шын йөрәктән яраткач Сандугачылар үздерүтләр Таң атканда сайраша Йөрәгемне син аңларсың Бәлки шушы җыраша Сайрый микән, елый микән Бакчамдагы сандугач Unutulар җиңел түгел
Әлеге тапшырылны төшерүдә үзенең зур ярдәмен күрсәткән өчен Казан Теннис Академиясына аллы рәхмәтләребезне белдерәбез. Килегез, монда менә дигән. Алып баручыларга үзләренең зәвыклы киемнәрен тәкъдим итүләре өчен Young Style кибетенә зур рәхмәт белдерәбез. Нәрсә белән шөгыльләнсәң дә, җырлыйсыңмы, кредитлары бирәсеңме, һәр эшне киң күңелең белән эшләргә кирәк. Казан банкын мин аңлаганнары һәм мөнәсәбәтләре өчен сөйләдем. Минем өчен бу бик мөһим. Казан банкы чын күңелдән һәм аңлау йөзеннән.